Ауыл халқына бик зор рахмат. Айдар ауыл халқына, Сабаш ауыл халқына даими зираттан җитештереп торалар. Hozirgi vaqtda biz бик зур эшләр башкарабыз. Шулай гражданнар яңа хукук орнату белән гражданнар оборонасы буенча да күп кенә вопрослар хәзер безгә уже күчеп килә. Әгәр дә шушы 5 еллыкка кыскача гына нәтиҗә ясап узсак тагын, бүген республикабыз тарафыннан федераль милли проектлар һәм инде республика программалары кысаларында бик зур эшләребез башкарыла. Халкының дагы, Керәшен халкының дагы шулай бит монда традицион бәйрәмнәре, күрше авылда менә Тәмтедә шулай бит Казанский җыеннары, Сабан туйлары, алар һәр даим инде Карабаян авылында дагы шулай бит зур чаралар уза.